Моңаршы юғалғаннарда. Текила һәм тоник. Анна Люсия. Джек. Очкышта эчәрбез әле, ярармы? 42F. 42F. Дөрес. Әйдәгез торабыз. Без китәбез. Сайер. Арба ясарга булышыгыз. Аны күтәреп барачакбыз. Уолт. Уолт. Шеннон. Шеннон. Хәлләрегез ничек? Елак бала белән гаилә күченде. Син шат булырга тиештер. Чынлыкта хәзер артык тыныч. Дэнни ничек? Аның белән килештегезме? Килешеп булмады. Ул китте. Моны ничек кабул иттең? Мин мөгаен ялгызлык яраткан кешеләрдән. Тирдә атуың ничек? Яхшы, Коралны кабат алу ничек? бик әйбәт. Булар бит мөһим вакыйгалар, Анна. Беренче очрашудан бирле нык үзгәрдең. Ул әйттеме? Мин кайчан эшкә кире кайта алачакмын? Ул миңа карар итәргә кушты. Дөрес. Син әзерме? Ә сез нәрсә уйлыйсыз? Полициягә кире кайтуың белән, офицер Кортес. Лос-Анджелес полициясе. Сәйет. Сәйет, юк. Ул безнең кеше. Юк. Аны җибәр. Туктагыз, туктагыз. Аны җибәр. Эй! Эй! Селкенмәгез. Урыныгызда калыгыз.